Казан сели. Әдәби-драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Юнус Сафиулла әкият пьесасы буенча куелган Алмаз Булат дигән спектакльнең радио вариантын тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар: Алмаз Булат Шамил Бареев, Гәүһәр Илсияр Фазылҗанова, Маһирә Алмаз Булатның әнисе Наилә Гәрәй, Патша Әсһәр Шакир, Вәзир Айдар Хафиз, Барс аның улы Рифат Юсупов, Шымхан баш шымчы Нариман Габдрахман, Дию Дусил Касым, Кәрлә Мәсуда Хайрулла, Убыр Аграфина Васильева. Явыз кешеләр тарафыннан хәтерләре урланып, җен пәри затына әверелгән кешеләр: Ширәли Илдус Әхмәтҗан, Албасты Халимә Искәндәрова, Исерек җен Юнус Сафиулла, Кәләш җен Фирдәүс Хайруллина, Кияү җен Әсгать Хисмәт. Борынгы шәһәр. Бик-бик манаралар, тимер капкалар. Патша белән кызы Гәүһәр керә. Әтием, сиңа дулкынланырга ярамый. Синдә йөрәк авыру диде табиб. Шу кызым, нигә аны бөтен дөньяга кычкырырга? Алла сакласын. Атаңны бәреп үтерләр дә соңыннан йөрәк авыруыннан үлде диярләр. Әтием, мин сине бик-бик яратам. Бик-бик тыңлыйм. Әмма нигә соң син шундый? Безнең хәтта сакчыларыбыз да юк. Үзебез исәкел җәяү йөрибез. Ә бит патшалар бер кайчан да җәяү йөрмәгәннәр. Без кызым гади патша гына түгел шул. Без халыкның үзеннән чыккан патша. Шуңа күрә без гадел, сабыр, киң күңелле булырга тиешбез. Кешеләр әнә патша яхшы күңелле булу аркасында шундый мескен хәлгә төште диләр. Әти, безнең әнине дә Забир вәзир үтергән ди. Ник син аны миннән яшерәсен? Ә мин барыбер белдем. Әнием вәзирне үтерергә теләгән. Кыл Гали бәйтендә шулай диелгән. Менә мин дә әнием кебек батыр булачакмын. Акрын, акрын кызым. Шымчылар ишетмәсен. Йөрәгең мәти?
Йөрәгем. Хәзер бигрәк тә сак бул, кызым. Син бит әле бик кичкенә. Кичер. Кешеләр көлгәнгә генә әйттем. Баш вәзир әнә безнең патша чәчәкләр үстерергә генә ярый ул дип сөйләп йөри. Үстерәм. Чөнки мин үстергән чәчәкләр аның йөрәгенә курку сала. Халыкта өмет уята. Менә мин бу чәчәк бәйләмен Алмаз Булатның туган көненә атап үстердем. Әкрен, кызым. Шымчылар килә. Әйдә, әкренә киттек. Кызын ияртеп патша китә. Вәзир белән Шымхан күренә. Үз киемнәре өстеннән хәерче җиләне кигәннәр. 15 ел көттем бу көнне, Шымхан. 15 елда 2 көн, һәм дә 7 сәгать. Иртәгә аңа 16 яшь тула, аңлыйсыңмы? 16 яшь. Борчылмагыз, баш вәзир хәзрәтләре. Тылсымлы курай һичшиксез сезнеке булачак. Ничек инде борчылмаска, Шымхан, башымчам. Курай хакында сөйләп, халыкта гыт таратучылар күбәйде. Тылсымлы курай хакында бәйет чыгарганнар. Димәк, гади халык һаман да үзенең падишасын ярата. Һаман да шул курайын көтә. Соң ярлыка, кулдан килгәннең барын да эшләдек. Әмма гаҗәп, аш булса да нә, ялангач булса да, гади халык бит үзенең азат патшасын үз итә. Юк, шулай да эш монда падишада түгел. Моннан 20 ел элек кара халык шул тылсымны курай булган тимерче Сәләхетдин һәм дә ниндидер азат исемле көтүче ярдәмендә минем атамны тәхеттән бәреп төшерде. Һәм 5 ел буе үзе теләгәнчә яшәде. Әнә шул ирекле чакларын сагыналар алар. Ә мин шул бәреп төшерелгән патша улы Зәбир Зихдию патшалыгына сөргенгә сөрелеп, ничә ел газап чиктем. Ахырда атамнан баш тартып, 1000 бәләләр белән әнә шул көтүчеләргә мискин бер вәзир була алдым. Аның каравы хәзер патшалык сезнең кулда. Азат патшаның бит сездән үзе бер нишле ялганы юк. Дөрес. Әгәр дә моннан 15 ел элек урманга уга чыккан җирдә мин аның гаскәр башлыгы шул әнә тимерче Сәләхетдинне суймаган булсам, патшалыкта бар да элек кичә калыр иде. Шунысы кызганыч. Җиңелмәс Сәләхетдинне мин бер чәнчүдә үтерә алмадым. Яралы килеш. Сәләхетдин Арсланнан да хәтәррәк иде. Мин аның үлемен жүләр читкә китеп, качып көтеп тордым. Ә ул шуларда курайын Зихдию алаңындагы имәнгә яшереп, сихерләп калдырырга өлгергән. Ә сихер сүзән аның хатына Маһирә генә белә. Имәндәге курайны да сихер шарты буенча Сәләхетдиннең улы Алмаз Булат 16 яшы тулган көнне барып алырга тиеш, ягъни иртәгә. Нигә кирәк соң ул курай сезгә шул кадәрле? Сез булай да патша бит, баш вәзир хәзрәтләре. Патшага патша. Менә кара миңа. Ни кигән мин өстемә? Хәерчеләр киеме бит бу. Хәтерлисеңме? Кайчандыр минем әти нинди киемнәр кия иде? Менә мин дә кигән киемнәремнең алтын, көмеш, якут ташлар белән бизәлүен телим. Бу куркыныч. Халык аш, ялангач. Казна исә буш. Без бит казнаның бар акчасын җиргә күмдек. Шу! Анысын унут. Халыкның аш ялангач булуы безнең өчен әйбәт кенә. Халык 15 ел буе үзенең курайын көтә. Кабат патшалыгыбызны чәчәккә төрәбез дип көтә. Ә без шуларда аның бурын төбеннән генә көткән курайын тартып алабыз. Әгәр курай чыннан да минем кулыма килеп керсә. Әйе, баш вәзир хәзрәтләре, ни булыр иде? Дөрес булса, ул курайда уйный башлау белән барысы да курай иясенә табына башлыйлар икән. Аңладыңмы инде, аңгыра. Мин тылсымлы курай ярдәмендә дөньядагы бөтен патшалыкларны үземә баш идерермен. Хәтта җен пәриләр башлыгы дустым Зихдию дә миңа буйсыныр. Патша кызы Аййөзле Гәүһәр дә минем хатыным булыр. Эй,
Ул чагында бал белән майда гына йөзәр идек. Майда димәгез, канда диегез. Бусагада Алмаз Булатның әнисе Маһирә күренә. Сез, кызгыннар, көтә-көтә булдыгыз менә. Ялгышкансыз. Алмаз Булатка иртәгә генә 16 яшь тула. Маһирә хан, кем белән син шулай сөйләшәсең? Безнең кисәткәнне оныткансың күрәм. Без сине кабат кисәтергә килдек, Маһирә. Нәрсә? Минем шул икәнемнеме? Үзең шуны сайладың. Без сиңа мөмкинлекләрне күп бирдек, Маһирә. Юкса сарайда яшәгән булыр идең. Иремне үтергән кеше белән бер түбә астында яшәргәме? Гомеремдә буласы юк. Ул сезгә ялаяга баш вазир хәзрәтләре. Әгәр шул чак Курайны иреңнән урлап миңа алып биргән булсаң, иреңне саклап калган булыр идең. Теләмәдең? Юк, ул аны башта исбат итсен. Исбатлы кабахат хатын шаһидларын кая? Шаһидләр бар ул. Бар. Ишек! Шумхан, җавап бир! Борчылмагыз, баш вазир хәзрәтләре. Ул алдаша. Алдашмыйм. Шаһидләр ул җир. Күк. Ирем каны тамган алан. Һәм нәни генә кышык күтәргән бер яшь ана. Ул күргән. Ул миңа барын да сөйләде. Менә күрерсез. Ул бит теге безнең тарафтан кулга алынып зихни карамагына озатылган хатын. Зихни бит аны шул ук көндә албастыга әйләндергән. Беләм, әле дустым, зихни янына кунакка баргач та мин аларны күреп кайттым. Ул мискеннәр берни дә хәтерләмиләр инде, хәтта үзләренең кайчандыр кеше булганлыкларын да онытканнар. Ятсызлар, нәрсә белән мактаналар бит йорткычлар. Нигә мактанмаска? Мин бит монда хуҗа, монда бит бар да мин дигәнчә бара. Ирең юкмы? Юк. Улым бар. Ә син аны юкка исәплә. Сез аңардан куркасыз. Алмаз Булаттанмы? Ә ул минем иң яхшы укчым, җан сакчым. Мин аны үзем теләгәнчә тәрбияләп үстердем. Ул минем өчен җанын бирергә дә риза. Гел минем янда сарайда яши. Нинди ана инде син? Үз балаң үзеңнән йөз чиергәч. Барыбер куркасыз. Чөнки аның тамырлары буйлап җиңелмәс Салахетдин каны ага. Алмаз Булат өчен ул җиңелмәс Салахетдин түгел, ә куркак Салахетдин. Менә күрерсең, иртәгә үк Курайны ул миңа алып кайтачак. 15 ел буе җиңелмәс Салахетдинне халык күңеленнән җуярга тырыштыгыз. Инде улымнан илбасар ясарга омтыласыз. Барып чыкмас. Шунысын да онытма, Маһирә. Син бит хәзер кешеләр алдында шу. Чәчәкләр үстереп йөрүче Азат патша да синең сыңар. Сездән бит хәзер кешеләр көләләр генә, Көләләр, баш вазир хәзрәтләре, көләләр. Ул ахмак патша чәчәкләр үстерә дә төннәрен шул чәчәкләрне кешеләрнең капкаларына элеп йөри. Соң ахмак баш шуларны акчага сатса, тамагым туяр дип куркам икән әллә. Коркылдымы, карга. Шунысын да аңламыйсың бит. Мин герәү. Бу чәчәкләр беләсең килсә, безгә каршы үстерелгән чәчәкләр. Менә 10 ел инде алар туктаусыз халыкка үзләренчә нидер сөйлиләр. Ә без һаман берни дә аңлый алмыйбыз. Аңгыра! Шулай да онытма. Бу чәчәкләр бетәргә тиеш. Йорткычлар! Нәмә сезгә нәле! Меңдә беренче тапкыр сорыйм. Сихр сүзен әйт, безгә әйт. Тагын бер тапкыр кисәтәбез инде, анда да тыңламасаң. Менә бу иреңне суйган ханҗар Алмаз Булатның да күкрәгенә кереп утырган булыр. Маһирә хан, иртәгә бит син ул сихр сүзен Алмаз Булатка барыбер әйтәчәксең. Әйтә. Безгә. Чөнки мин улыма ышанам. Курайны кемгә бирергә икәнен ул белер.
Анан тамырларында жеңілмәс Салахыддин қаны аға. Махира, бізге айт. Ар қабахат қатын, кіріп кит, қайыршы. Менің көзі яшьләрем сезнең өстегезгә нәләт булып ялсын, йырткычлар! Шымхан! Зиян yok, күп қалмады. Қурайны ғына қолға алайым да. Демәк, Шымхан, Қурай хақында яшырын ішімізні икәу кінә білірбіз. Біреуге дашанма, хәтта менің ұлым барыс та білмәсін. Білмәс баш вазир хәзрәтләре. Махира хақлы. Алмаз Булат қадашанырға ярамай. Неге? Ол бит сезне Алла орнына күрә баш вазир хәзрәтләре. Менә күрерсез иртәгә ул тылсымлы Курайны һич шексез сезгә алып кайтып бирәчәк. Алмаз Булат тыштан гына шулай бір қатлы күренә. Шынлыкта исә әнә Маһира әйткәнчә аның тамырлары буйлап атасының канага. Тыңла. Ул Курайны алырга барганда син дә аның белән бергә барырсың. Ничек бергә? Уйла! Алмаз Булат белән вәзирнең улы барс йөгерешеп керәләр. Кылычлар белән сугышалар. Вәзир өстендәге хәерче җиләнен салып ташлый. Сабир вәзир! Нәрсә Алмаз Булат? Нәрсә улым? Сөйләгез лашыннарым! Син хәзер үк хәлифәрәт еш юкса безнең дуслыгыбыз ләшәк. Сәбәп? Вәзир! Мин ай йөзле Гәүһәргә гашыйк булдым. Патша кызынамы? Аңа мин дә гашыйк булды. Дөрес түгел. Син көнче барс. Миннән көндәшеп кенә Гәүһәргә гашыйк булдың. Әле бит 10 көнлек Шымхан кызы Нәсир артыннан йөри иде. Менә ничек? Беләсезме, лашыннарым? Патша кызына гашыйк булучылар монда бер сез генә түгел. Беләбез. Белсәгез шул, ай йөзле Гәүһәр берәү генә. Димәк, кыз кемгә булырга тиеш? Кем лайык шуңадыр инде. Кем иң лайык соң? Әйтә алмыйм. Хәзергә минем өчен сез һәммәгез дә бер тигез. Юк. Бу көрәштә бер кемгә дә өстенлек бирмәде. Минем алда сез лашыннарым икегез дә бер тигез. Калганнарга да шуны хәбәр итегез. Кем дә кем патшалыгыбызның тагында үсүе өчен гадәттән тыш батырлык кыла. Кыз шул кешегә биреләчәк. Шунысын да онытмагыз, лашыннарым. Гәүһәргә өйләнү ул патша булу дигән сүз. Патшаның үзен кая куярбызсың? Кабат көтүче була. Мөгаен шулай булыр да. Патшаның инде кымы кыйыла башлаган, күптән лайыклы ялга вакыт. Чәчәкләр үстерә бирсәк. Вәзир хәзрәтләре, сез үзегез патша булырга теләмисезме? Мин булай да патша инде Алмаз Булат. Минем хәзер бөтен дөньяга баш буласым килә. Шуннан ни файда? Нинди файда? Ул чагындамы? Ул чагында бездән дә бай кеше булмаячак. Жаның ни тели, шуны эшләрсең. Жаның ни тели, шуны ашарсың. Жаның ни тели, шуны күрерсең. Баш вазир хәзрәтләре, искиткеч булачак. Күпме куркып яшәргә мөмкин? Ник дәшмисез? Нигә тынып калдыгыз? Тукта! Бу нинди тавыш, Шымхан? Базардан килә бу тавыш. Ниһаять көткән көнебез килеп җитте. Иртәгә Алмаз Булатка 16 яшь тула. Алмаз Булат, синең исемең нигә коткы таратучылар телендә? Вәзир, мин сезгә ант иттем. Антымны бузганым юк. Менә барыс белән безгә бергә аңардан сорагыз. Алмаз Булат дөресен сөйли. Әмма шунысы бар. Элек кешеләр күбрәк миңа баш ияләр иде. Хәзер әнә аның тирәсендә боргалана башладылар. Минем ни гаебем бар? Мин бит аларны тыңламыйм, куып җибәрәм. Җәмәгать, күпме түзәргә була?
Бірәм біздің ең яқшы, ең ақыллы, ең қадірлі кішілер бізді yoq ете баралар. Шымхан, бұ кім тауша? Ширәли исемле бір күмірші. Неге ақыра ул күмірші? Күмір сатамы әлі? Бүгін біздің егіттер аның әтесін өтірділер. Аның әтесі бәйітші Қылғали. Жеңілмәс Салахыттин хақында бәйіт шығарған. Мана шуның үшін біз аны бүгін жиып тақтақ. Nihayet 15 yıl kütken günümüz kelip жетті. Иртәгә Алмаз Булат хақлык курайын алырга бара. Әгәр дә сайласагыз, мин даның белән китәм. Я, кем безнең белән барырга тели? Алмаз Булат, сен иштәсеңме? Нәрсә Алмаз Булат? Ничек сез миннән шикләнә аласыз? Сезгә булган тугрылыгымны инде ничә тапкыр исбат иттем. Телисезме? Мин аны хәзер үтерәм. Я. Шымхан, бар әлі Ширәлине мында шақыр. Алмаз Булат көтіп тұра дейсіңдер. Я, кем сүз әйтергә тели? Менә син. Шамшылардан куркасызмы, курыкмагыз. Аларның көннәре санаулы. Курай сихерләнгән! Кем әйтте? Курыкма, мин бәйтші Кылғали улы. Курайда кем уйнар? Алмаз Булат уйнар. Салмый! Алмаз Булат, Курай хақында син не біләсің? Курай? Курай. Мені Курайдан қызық сындырмай. Мен сіздің ғаскар башлығыз болуға тілейм. Мен сіздің ең яқшы оқшығыз. Әне, бұйрығыз. Ол аққыш көз ашып емғашы сіздің аяқ астыңызда болар. Шулай болырға тиеш тә лашыннарым. Мен сізге шанам. Барыңыз, ойнағыз. Әйдә, Алмаз Булат. Әйдә. Тоқта, Алмаз Булат. Әйе? Ашықма. Ұнытма. Гәүһәргә өйләнер өчен гадәттән тыш батырлык кылырга кирәк. Алмаз Булат! Энем, син кайда? Достым, зих диюдән ярдәм чакырмыйча булмас. Рәк, зәк, бәхизих, әлләлиләләлилә. Рәк, зәк, бәхизих, әлләлиләләлилә. Рәк, зәк, бәхизих, әлләлиләләлилә. Зәбир вәзиргә патшабыз диюдән сәлам. Шақырығыз бойынша келіп жеттік. Бек әйбәт болған. Әлегә, әнә шунда күтіп тұрғыз барғыз. Керек болғыз шақырырмын. Алмаз Булат, энем! Син кайда, Алмаз Булат? Мине таныйсыңмы, Ширәли күмерче? Җәбер вәзир! Әйе мин? Ах, син кара йөрәк! Атасының исемен пычратуың жетмәгән, инде Алмаз Булат исеме белән сату итәсеңме? Кызма. Иң яхшысы үзең турында уйла. Атаң бәйтче Кылгалине минем егетләрем үтерде. Тыңламасаң, сине дә шул язмыш көтә. Ах, явыз жан! Мин сине хәзер үз кулларым белән буып үтерәм. Барыбер без дигәнчә булачак. Халык инде сезне алып ташларга әзер. Ул үзенең тылсымлы курайын гына көтә. Ярдәм! Зәбир вәзир кешеләрне зих диюгә сата дигәннәр иде. Дөрес икән. Ширәлинем дөрес. Қорықма, Ширәлі. Бізден ашар болмас сиңа. Башладықмы, кәрләң? Башладық, куба. Кем булайын ул сездә, Шүрәлі булачак. Миннән башка гына картанам нишләр? Әтин иртә белән генә үтерделәр, инде менә мин. Аның авызын томаларга кирәк, юкса ул ярдәм чакыра. Чакырсын. Күпәгендез минем патшалыгымда аңа ярдәм итүче таба алмаячак. Убыр белән кәрлә Ширәли тирәсендә бийләр. Аннан икесе ике якка басып, Ширәлине сихыр белән тәгәрәтә башлыйлар. Онот кеше булганымны. Онот туган илеңне.
Unut туған жеріңні. Туғаннарыңны, абый апаларыңны. Тудырған ата-анаңны. Қайсы тілді сөйләшкәнеңне. Unut. Барсында. Рәх, зәх, дәхи, зих, әлләлилә, әлилә. Рәх, зәх, дәхи, зих, әлләлилә, әлилә. Шымхан келелімізді шымхан. Şiraliyem, işarı şiraliyem. Tuktala, şirali tugel mi sonsin diyeyim ha? Bilmem. İşel mi sonsin? İşel. Kim idim sonsin? Min mi? Bilmem. Koyda tudun. Koyda uçtun. Otamanan kim? Min usmadım. Bulgan bu şuka. Temel bulgan. Болып жетмәгән. Біз не бары үз ішімізні генә эшләдек. Кешедәге иң куркыныч коралны, хәтерен генә урладык. Қалғаны зих дейіші. Хәзер моңа бары тылсымлы курай гына булышала. Тылсымлы курай булышмаса, ул мәңге хәтерсез булып калачак. Тылсымлы курай. Тагын курай. Әйдә, киттек, Зихти абзаң янына барабыз. Әйдә, урман сарыға. Киттек, барабыз. Үзімне күрәлі. Дұрыслық ізлеген бұлалар, а? Дұрыслық ізлеген бұлалар. Мына шулай ол дүния Шымхан. Дұрыслық іздей. Әзләсіннәр. Ол біздің кісәді. Дұрыслық ол күш деген сөз Шымхан. Қойда күш, шында дұрыслық. Қараны, мында сақны күшейтесің. Olmaz Bulat'ның үйіне шібін де өтіп кірмесін. Бигірәк те Махира білән Азат патша сөз бірләштіріп үлгірмесінлер. Яқшы. Ұнытма, мында сақны күшейт. Мен кеттім. Тыныш болыңыз, башбасир хазіретлері. Olmaz Bulat үйіне шібін де өтіп кірмес. Шул ук мәйдан таң беленә. Шымхан киемен алыштырган килеш бусагада утыра. Йоклыйлар. Сен утырмында қатып. Ярый. Тылсымлы курайны гына кулга төшерик, күрсәтермен әле мин сезгә. Ах, син иблис! Кичә көне буе бәйләнеп йөрүең җитмәгән әле төнлә дә монда буталасыңмы? Яхшы якта кем син, а? Шамшымы? Юк. Хатын кызмы? Юк. Ир кешеме? Юк. Кем соң син алайса? Шайтанмы әллә? Ах, туйдым мин барыгыздан да. Инде ничә көн сарайда булсам сарайда, урамга чыксам урамда, инде менә өемә килдем. Өемдә дә тынычлык белмәй башладылар. Сатучысы, күмерчесе, җитекчесе. Инде менә шуларга бер шайтан да өстәлде. Каяны мин сине таш белән, кош шайтан! Йөрмә монда, бар кит, шайтан! Күземнән ычкыннар ычты. Шул кадәр дә эшлексез, шул кадәр дә тупас булырсың икән, улым. Синнән һәм синең дусларыңнан бөтен шәһәр зарлана. Зарлансырларла! Ни беләләр минем хакта? Минем аларда эшем юк. Сине тудырган, үстергән халкыңнан йөз чөйрергә хакың юк. Булар барда юк сүз. Иң яхшысы син миңа җавап бир. Ни өчен мин сарайдан алып кайткан ризыкларны хәйр эшләргә чыгарып бирдең?
Ярар инде, моңа кадәр сүз әйтмәдем. Ә бит бүген минем туган көнем. Туган көнең. Ләкин халык аш булганда минем тамагымнан ризык үтми. Бу вакытлы күренеш, әни. Тиздән без бөтен дөньяга баш булачакбыз. Тыңла, улым, тыңла. Юк, син мине тыңла. Бөек вәзир хәзрәтләре безгә булай диде. Үз сүзең булса тыңлар идем. Вәзир сүзе булгач тыңларга теләмим. Яхшы. Үз сүземне әйтәм. Вәзир безне бәхетле итәргә тырыша. Яхда. Ул канышкыш синең әтиеңне үтерде. Менә ялган. Мин сиңа бу хакта әйтми килдем. Чөнки Шымхан миңа улыңны юк итәм дип янады. Менә бүген сиңа 16 яшь тулган көнеңдә серемне ачам. Ялган. Минем атам юк. Минем атам Сабир вәзир. Синең атаң Җилмәс Салахетдин, падишаһның иң олуг гаскәр башлыгы иде улым. Моның булуы мөмкин түгел. Вәзир хәзрәтләре синең атаң куркак һәм булдыксыз кеше диде. Ул үзе куркак. Әни, мин тиздән патша булам. Менә шунда инде мин бөтен кешеләрне бәхетле итәчәкмен. Ярый, әни, мин вәзиргә ант иттем. Мин аның иң тугрылыклы сакчысы. Мине аңа каршы котыртма. Я Хода, соңга калдым, ахры соңга калдым. Патша булам имеш. Син бит вәзир кебек бер канышкыч булачаксың. Кулларың халык каны белән буялачак. Юк. Мин чын патша булам, гадел патша. Син сымлы Курай хакында ишеткәнең бармы? Ишетергә дә теләмим. Минем гадәттән тыш батырлык эшлисем бар. Ниндидер Курай-мурайлар белән маташырга мин балачага түгел. Миңа өйләнергә вакыт җиткән. Таптылар бит Курай да Курай. Әни, шуннан нинди Курай соң? Тәмам шуның белән башымны катырдылар. Тыңла, улым, тыңла. 77 катлы кара урманның 77-нче катында бер алан бар. Шул аланның уртасында Җиңелмәс Салахетдин улы Алмаз Булат исеме белән сихерләнгән имән куышы булыр. Тылсымлы Курай нәкъ шул куышта ята. Синең бабаларыңның бабаларыннан калган ул Курайны атаң үлер алдыннан шул имән куышына сихерләп калдырган. Менә 15 ел вакыт үтте. Бүген син ул Курайны барып алырга тиешсең. Әгәр дә син сихерне җиңеп Курайны аласың икән, патшалыгыбызга ак бәхет китерерсең. Әгәр дә аламысың икән, ул Курай мәңге шунда калачак. Чөнки сиңа кадәр анда бик күп батырлар барып карады, берсе бер кире әйләнеп кайтмады. Күрәсең, улым, ул Курай сине көтә. Менә бу инде гадәттән тыш батырлык булачак. Син нишләргә җыенасың, улым? Курайны алам да вәзиргә алып кайтып бирәм. Хаклык Курайынмы? Соң вәзир кулына эләксә, ниләр буласын, беләсеңме соң син, улым? Беләм, әнием, борчылма. Вәзир хәзрәтләре Курайны ала да бөтен дөньяга баш була. Ә миңа шул Курай өчен патша кызы Гәүһәрне алып бирә. Ай Гәүһәр, ай Гәүһәр! Алмаз Булат, улым, тукта! Я Хода, соңга калдым ахры. Маһирә хан! Маһирә хан! Патша! Әкрем! Аллаһ йөрәкле, саф күңелле падишаһыбызга һәм аның ай йөзле типсез Гәүһәренә мең-мең сәлам. Рәхмәт, Маһирә хан. Кызым, безне калдырып тормассыңмы? Тик бик читкә китмә. Гәүһәр капкаларга чәчәкләр элеп йөри. 10 ел көттем мин бу очрашуны, 10 ел. Әйе, беләм. Кичер. Мин гаепле. Мин синнән качып йөрдем. Нигә? Салахетдинне саклап кала алмадым. Вәзиргә артык ышандым. Ә ул кара үрмә күч шуннан файдаланып мине сихерләде. Йөрәгемне кешеләргә яхшылык эшләгән саен авырта тора итеп калдырды. Маһирә, мин синнән яшермим. Минем көннәрем санаулы. Әмма бу мине куркытмый. Минем йөрәгемне туктаусыз тырнап торган нәрсә ул хаклык Курае.
Хаклык курайы. Ана шул курай кабат халыкка кайтса, үлсәм дә үкенмәс идем. Маһира. Әйе. Мин аяксыз булсам да әлеге шул Азат патша. Курайлы гына булыйк. Ул мәкер капшыгы җиңеләчәк. Җиңелмәс Батыр Салахетдиннең шанлы исеме илгә кабат кайтачак. Мин сиңа ышанам. Һәм сине аңлыйм, Азат патша. Ләкин вәзирне җиңәрдән элек Алмаз Булатның үзен җиңәргә кирәк. Күрәсең, ул аны безгә караганда артыграк ярата. Шулайдыр. Вәзир кешеләрне агулый белә. Ул хәйләкәр безнең ай йөзле гәүһәребезне Алмаз Булатка алып бирергә вәгъдә иткән. Ах, кара йөрәк, кара йөрәк. Ул хәзер безне беркемгә дә ишетләмимени? Балам, кичкенәм. Гәүһәр, Кызым. Йөрәгем мәти. Йөрәгем, кызым, йөрәгем. Ишеттеңме, кызым? Баш вәзир сиңа да баш булмакчы. Әйе, тием. Мин аннан бик куркам. Кичә кич мине туктатты да, миңа кияүгә чыгасыңмы диде. Ә син ни дидең? Дәшмәдем. Син бит әле миңа ни дип әйтергә икәнен өйрәтеп куймаган идең. Өйрәтермен, кызым, өйрәтермен. Кызым, былай йоклап торсак, безгә курай тәтмәс. Ә син Алмаз Булатка әйтте. Ул курайны безгә генә бирсен. Юк, ул аны былай гына бирмәс. Башта аны гашыйк итәргә кирәк. Кемгә ти? Гашыйк итәргә? Әнисенең әйтүенә караганда, ул сиңа күптән гашыйк икән. Ой, әйттең сүз. Ул минем шәшемнән йолкыды. Чынлап тамы? Әйе. Димәк, ярата. Ярата. Мин дә нинең шәшеннән йолкыган идем. Ул миңа аяк та чалды. Аяк та чалды. Ярата дигәч, ярата. Карале. Хәзер аны монда чакырга кирәк. Маһира, бар, чакырсың тизгенә. Хәзер. Кызым, тик караны, бер үк үзең гашыйк булып куйма. Син бит әле бик кичкенә. Ә ничек гашыйк итәрәләр соң, әти? Минем бер дә гашыйк итеп караганым юк. Менә чәчәкләр бирерсең. Туган көнең белән котлыйм диген. Шунда җырлап та бирсәң, бигрәк тә яхшы булыр. Алмаз Булат кичкенә чагында җырларга ярата иде. Вәзир аны биздерде. Әтием, ә бездә курай булса, безнең сакчыларыбыз да булырмы? Ул чагында сакчылар кирәкмәс, кызым. Без җәяүдә йөрмәбезме? Юк, йөрмәбез, кызым, йөрмәбез. Бездән кешеләр дә көлмәсме, әтием? Көлмәсләр, кызым, көлмәсләр. Илебезгә шатлык, бәхет кайтыр. Ил тоташ чәчәкләргә күмелер. Әйдә, әкрен генә. Алмаз Булат керә. Як-ягына каранып, Гәүһәрне эзли. Ай Гәүһәр, шул узын чәчләреннән бер тартып карыйсы иде. Үтеп барган чагында матур аякларын чалып җиргә ягасы иде. Колакларыннан тотып алып, пычык борыныннан тешләп куркытасы иде. Ай Гәүһәр. Я, кызым. Ай Гәүһәр. Җырла. Синең алда яла. Нәрсәсе ят? Мин бит сиңа аны үзем кушам. Син читкәрәк китеп тор. Китәм, кызым, китәм. Тик караны. Гашыйк булма. Син бит әле бик кичкенә. Алмаз Булат борылып Гәүһәр янына килә. Бер-беренә карашып торалар. Алмаз Булат кинәт Гәүһәрнең шәшеннән тарта. Гәүһәр җавап итеп, Алмаз Булатның колагыннан тарта. Тегесе Гәүһәрне кочып ала да, борынын тешләгәндә әйтә. Гәүһәр дә аптырап тормый, Алмаз Булатның борынын чын-чынлап ук тешли. Син нәрсә? Мин синең борынын уйнап кына тешләдем, ә син чын-чынлап тешлисең. Моның өчен сиңа җәза тиеш. Ә мин патша кызы. Шуны истә тотып, җәза түрен үзеңә сайлап алырга рөхсәт итәм. Я? Җырлыйммы? Начар җырласаң, җәзасын бу юлы үзем билгелим. Әйтәле
Қара. Сенің тауышың да матур екен бе? Рахмет, Алмаз Булат. Алмаз Булат. Инде мен шешеклер. Нишлеймен алар белән? Туган көнем белән котлап бүләк итәсеңме? Нәрсә син, Алмаз Булат? Син бит бүген нинди көн икәнен беләсең? Беләм шул. Ә менә син үзең барсын да беләсеңме? Беләм. Белмисең. Беребез дә белмибез. Белсәң чәчәк бирмәс идең. Мин аларны алырга хакым юк. Алмаз Булат ve şeşekler. Алмаз Булат, sen mine g'ashik bo'lganmisan endi? Azraq bo'ldim bo'g'ay. Seni bugun Quray alırga bara deb söyleyler. Barmay bo'lmay, qısalar. Il uchun kerak. Kimga bulak etarsin so'ngani Olmaz Bulat? Alla tog'a bosh vazirga berirman oxirisi. Sen onu boshda atiga berib qora. Agar menga kuyovga chiqsang, berirman da. Ati ruxsat etsa, shigarmanda. Agar ruxsat etmasa, bilmayman. Men atiyimni bek tanmayman, bit Olmaz Bulat. Topqansың. Men meni aliyimni birda tinglamayman. Men atiyimni bek yaratam. Men de aliyimni bek yaratam. Ulam. Kimde kim tılsımlı Qurayga iya bula, men şuniki degin. Kimde kim tılsımlı Quray iyasi bula, men şuniki. Шундук Гәүһәрнең як-ягында Алмаз Булат белән Барс пәйда була. Күп тә үтми, сәүдәгәр булып киенгән, сул күзенә кара чүпрәк каплаган баш вәзир күренә. Яныннан маймыл кыяфәтенә кергән Шымхан атлый. Әй сылу, әлеге ул син әйткән Qurayna. Сиңа мин, яки әнә шул ямсыз маймыл китереп бирсә, бу вәгъдәң үз кешендә каламы? Белмим. Кала дегин. Quraylı bulaş күз күрер. Кала. Халыкка хәбәр итегез. Итерлер. Siz kim bulasыз? Іс башкысы караганда siz безнең шәһәр кешесе түгел. Мин бер сәүдәгәр булам. Әмма шәһәрегезгә килүемнең сәбәбе сәүдә эшләре түгел, бәлки энем Сәләхетдин батырны күрү теләге иде. Безнең бер-беребезне күрмәгәнгә байтак гомерләр узды. Аның әле бу шәһәрдә Алмаз Булат исемле улы белән хатыны Маһирә дә бар дип сөйлиләр. Маһирәсе белән Алмаз Булаты бар, анысы хак. Әмма дә ләкин Сәләхетдиннең агасы барлыгын тәүге кат ишетәбез. Ирем Сәләхетдин агасын үлгән дип сөйләйде. Сәләхетдин үзе дә ауга чыккан җирендә һәлак булган. Ничек инде мин? Менә ишмин исән. Ә минем энем Сәләхетдин. Ничек инде ул? Монысы нинди сүзләр тагы? Ах, никаем минем бердән берем минем. Әни! Шәберчек йомырка китәр. Юк, ул җүләр түгел. Ул сәүдәгәр. Кара. Сөйләшә торган маймыл. Бу сәүдәгәр атаңның агасы булып чыкты улым. Сиңа абый дия. Бусы да минем абыеммы? Юк, бусы минем җан сакчым тылсымны Маймай. Тылсымлы менә. Аңлашылды алайса. Юкса, нигә сөйләшә икән дип аптыраган идем. Кара, тылсымлы булгач ул бийләрдер. Әллә тагы битеп караган юк? Әйдә битеп карыйбыз. Әйдә дим, бие. Сиздеңме? Кулчап. Сәүдәгәр булып килгән вәзир үзе булып чыкты.
Алмаз Булатқа да білдірек бі? Алмаз Булат қызу қанлы. Ішіні бұзып қоймаса ярар еді. Енді жырлап та көрсетсін. Жырла. Жырладым. Болды, тауышың бітемсіз. Сен менің абыйым алайса. Әліге бір де бұлап етмейсің? Сал маңына. Жоқ, тиме, неге керек ол сен әнекейім? Міне мен сеңа талсамна маймайымны бөлек етем. Ярар, балам. Малайларға етіп күсәтірмін. Күлсінлер. Ай, сенің туғанларың Алмаз Булат. Бірші сыңар көзлі, екіншісі тылсымлы. Ярай, маймайқайым. Хош, бәхил бол. Сен қазір менің інім Сәләхеттин ұлы Алмаз Булат қолына көшесің. Мені мың бәлә қазалардан құтқарып қалуың үшін сеңа бек зор рахмет. Инде Алмаз Булат інімні де шулай сақла. Ишеттің ме, маймай? Инде яш құжаңның әмірін тыңла. Мен бүгін ғадеттен түс батырлық ішерге тиіш. Шының ішініне сихірләнген аланға барам. Сен де менің біле шында барып жен пәрилер деулер біле соғышырсың. Әмен шуларада Құрайны ұрлап қошармын. Анысын әлі көрір біз. Юл кішісінің юлда болуы қайырлы. Махира хан, Құрайны алатырған тылсымлы сөзіңні әйт. Туған тел. Матур тел. Әткәм әнкәмнен теле. Dünyada күп нәрсә білдім. Сен туған тел арқылы. Ишеттілмеген әбет нешек? Алмаз Булат, қадірлі құжам. Мен сені көз қарамны сақлаған керек сақлармын. Ишітмедім бейт, балаңа кіре тұрған тылсымны сөзді ишітмедім бейт. Сіз Ғалиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Юнус Сафиулла әкият пьесасы буенча куелган Алмаз Булат дигән спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән, ягъни Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң яңгыраячак. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммави коммуникациялар агентлыгы ярдәме белән әзерләнде. Казан сөйли. 15 сәгать 10 минут. Әдәби драматик тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Ғалиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Юнус Сафиулла әкият пьесасы буенча куелган Алмаз Булат дигән спектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. 77 катлы урманның 77-нче каты. 7 көн якынлашып килә. Кайдадыр якында гына пәри туе. Алан читендә ширәли басып тора. Кәрлә җиннәрне ширәлигә каршы котыртып күңел ачып йөри. Сен мені нешік танадамсың, Шүрә?
Киттим кирек. Зиhdiyü mini olan şirin saklarga kuştu. Kımaşa bulama. Kıtıkla bitirem. Yaramada endi seni zihdiyu. Sen ağına aşana. Sakka da seni gine koygan. Gitar. Degen narsani gine esine düşürdün mü sen? Şunu gine bilirge kildin bizne. Şer tügenmiş. Şer. Qayda əli şəhər əli. Ширәли башын тотып җиргә ава. Вәзир күренә. Хәнҗәрен алга сузып тоткан. Артыннан Барс килә. Ул атасы күзенә чалынмаска тырыша, атасы туктауга агач артына поса. 75, 76, 77. Nihayet 77 katlı karormanın 77. katına da gelip gittim. Mene ol olan, mene kul gözge görünmez divar. Diyor görmegende min anda nişe kat kırıga tırışıp karadım. Bolmadı. Diyor bir anda özünün yakınları bilen gine kirip giriyorlar. Sen divar. Yaray. Mene bugün nihayet min sine jingilmez Salahattin nihayet min sine jingam. İştasın mı? Tılsımlı Kuray mineke ulaşak. Kimdir şitni buzgan? Min bu adam bolasın kıtıklarga tiyiş, min bit şureli. Doktor, eğer de olmaz bulat, imen kuşundağı Kuray'ını ola almasa, uşağında bir Kuray zihdiyuda kalacak. Demek, dünyaya indi uşağında min tugel, zihdiyu baş bulacak. Zihdiyu, bari tek şunu gına kütede. Şu, nerse bu? Zihdiyu meclis yasab oturama. Aha, kartlaş, yüreğin tüzüme. İş keşe can, birenin şartlagan iş. Akşa, bu uşağında olmaz bulat, senden Kuray'ını alır da. Uşağında indi, dünyaya sin tügel, emin baş bulurman. Şirene demişiz, şirene. Min bu. Tuttara, şirene min bu, min. Zihdi ulan dosta. Koranı, kabakatne, dağın şok kına gıdıklasa da, teke dünyaya gideydim bit. Hazırga bunda bit yakın gidip girmezke gerek. Gidip durayım. Eydele, şuralını kızlık itemiz. Nişe yetep. Şırtamiz da uzun sırtamiz. Tukta. Koyda yerisin ol orman sarığı. Şurale. Ule. Aman etmegen sayın. Kup
безне? Үз орнығызны білігіз. Қызым да өзіңдей шын түгел. Сіз ясалмалар ғына. Біз сізні кішіден гына жинлерге әйлендірдік. Шулай болғаш менің білән сөйлешкенде тәніңізін алмайшы тек гына отырығыз. Нәрсе? Ох, құйықлы. Сен өлексің. Не болды, албасты? Мәне, бик бұрынын көтере башлаған еді де әйттім әлі. Қызым да, үзім де шын жинлер түгел екенбіз кәрлер. Түгел, кияуіңіз де шын түгел. Кіші! Әй, тіліңні тыйу бір қой. Кім кіші? Мен. Сен? Кіші? Мен Исрекжан. Барығызда кішілер. Ах, шулай міне, зих дейу не айтыр әлі міне? Нешлисің сені бір қай? Зих дейу, шының үшін сені осып қоя бет. Бұ бет сыр, тойдым, тіләмін. Шын жинлерге құрмет yok. Жин ымыр-шымырның сөзі сөз. Мен зих дейу тұтқан саясат білән келіш алмайым. Әне дағын екемізді келіп яда. Bütün patşalığımızda kişiler Ayt әлі көкбәләк сөйләші Ширәли җиргә тезләнеп күбәләк белән уйный. Кияү җен белән кәләш җен күренә. Кәләшкәйім биредә берәү дә юк. Артлардан качып, үзебез шәберләеп алыйк, а? Тағы не болды сиңа, Шүрәлі? Шәһәр. Нәрсәсең ул шәһәр? Тил. Шүрәлі тұрып, әлләр ишлеп қашап. Нәрсәлә кирәк сиңа? Тил шәһәр. Кайда шәһәр, кайда? Әни шәһәр, әни. Шәһәр, әни дибит. Тукта, кәләшкәйем, сиңа ни булды? Әнә шул Шүрәлі күңелемә шым салды. Дөньялар бозылыр төсле. Без өйләнешкәч кенәме? Куй, яли бейсәк бар да, әйдәт булыр, әйдә бейбез. Дөньялар бозылган вакытта бейеп жүрү килешмәс. Бозылмый дидем бит инде мин сиңа. Бозылса хәзер төзәтәбез дә куябыз аны. Ара әле син бу адам балаларына нинди киреләр алыр. Ни генә эшләтсәң дә барыбер үзләренекен итәләр. Гомердә дә шын буласылары юк инде буларның. Шаулама инде убы. Шауласамсың. Әллә син дә сонтыйлана башладың инде шунда. Зих дейу бит көне-төне эшче. Булай булгач Курайның Зәбир вәзир кулына барып керәсе көн кебек ачык. Безгә хәзер әнә шул хакта уйланырга кирәк. Эй, нәрсәсен уйлап торырга? Курай Зәбир кулына күчә икән. Без дә Зәбир вәзир ягына чыгарбыз. Кит аннан, менә ичмасам бу сүз. Килештекме? Килештек, убыркай. Ана булды, зих дейу кутыра. Зих дейу. Уракат, мин ибне Абу Мансур Рухтархан зих дейу. Сезнең иманагыз, сезнең зиһенегез, сезнең башыгыз һәм башлыгыгыз. Söz минем урынбасарыма бирелә. Мин үзем азрак ял итеп алам. Икенче баш, дәвам ит. Зих дейу. Миңа, ягъни безгә күңелсез хәбәр китерделәр.
баш болар. Мен азырақ исіреп кеттім ақыры. Азыр сөзні менің орынбасарым болған үшінші баш давам етер. Ай, үшінші баш, яқлама! Алмаз Булатқа бүгін 16 яш тұтылған. Жыламағыз! Алмаз Булат бізге қорқыныш түге. Аның біргіні башы бар. Әменім көп ма? Білмәдігіз. Тағын әлімін амынан дүртіншісі де үсерге тұра. Әй, дүртінші баш! Тезірек benim zor soğaş aldığından yakla bağlasam Şam, bırakat! Ne çakırdınız mimanda? Алмаз Булатқа 16 yaş толған. 16! Şam! Bırakat! Yarar! Hikmet anda tügel! Biz ol Алмаз Булаттан olarak. Şolay bulgaç, sizge nişlere kerek ha? Bırakmazga mı? Seyfdiyu, Алмаз Булат bek yakında bitirirle. Bitirirle? Anarsa degen sözsün ol bitirirle. Ben anlamam. Adamlarda başı yaşayacak şuları siz. Şeremet! Tege başları isirek, mınısı birini anlamay. Bu, neyde bulsa anlay başlagan şey Алмаз Булат kelip çıkıp, Kurayını alacak da barımızı da haram edecek. Ulan! Başınız! Şam! Bırakın! Aşıp kaya varasaz! Алмаз Булат Kurayını alıp uyni başlav bilen barımızda turataşlarga aylanıp katacaklar. Şam! Bırakın! Ben bolganda kurakmağız. Ben sizge kort başlarda bilmey turgan bir sırrını aşam. Men bet yaş bolsam da alardan akıllırak. Hali Tumas burunuk Zabir Vazir bilen dostluk alıp bardım. Ol bizge satıldı. Bizden koşuğubaz boyunca atasından baş tartkan bulup Salahiddinler şanışına kirdi. Alganan özünüz bilasiz. Kurayını ala almağın isaplamaganda ol tolayım bizniki. Şulaydır. Başta ol bizdeki bulgandır. Kadranın nefsi üstü bir patşalık ağına sıymışır. Bizning bilemelerimizge de hem de şular bütün jir yüzüne baş bulurga uykura ol. Künü tünü kurallana. Şatmağız Алмазға Забир Вазирде аның uşi var. Әне, isrek jin көріп çıkaytkan sırağandan. Şam! Bırakın! Boş itti haber. Şuşu minutta o kengashma aşıyabız. Barınızda benim 1001-şi koşqa. Алмаз Булатны mında kim qarşılar? Sen qarşılarsın o bir qay. Hatırlıysan mı? Qoşandır big usta ettirip kubelekке әурелген eydin. Тек хәзер аңа күбрәк вакыт кирәк булачак. Барысы да югала. Алмаз Булат белән Шымхан күренә. 76, 77. Ey sen ahmak maymал. Men bek arıdım. Sihirçiler alanına үзең генә бар. Хуҗа, Талисың аякларын үбәм, барык инде, алык инде Курайны. Син гаепкә дә Курай кирәк булдымы ни әле? Хуҗа әйтә инде, кирәк инде шул аланга, алык инде Курайны, хуҗам. Башта үзең кер. Соң бит бу алан синең исемең белән сихерләнгән. Мин керсәм дә синнән соң гына, бары синең чакыруың белән генә керә алам. Ах, шулаймыни. Каяле сынап карыйк. Берәр таягыңны салып битлеген генә. Tamam tuydurgan iding. Mandan ora maymallana olmazsan. Siz meni shularga sanadingizmi? Barbar ayda Shimxon Plashvoy, aqlli vazirga qaytib ayt. Savdogar kiyimlarini solib, o'z kiyimlarini kiya tursin. Men Salahiddin Botir Алмаз Булат, Talsimni Qurayni olirga keldim. Xo'jam kechir meni. Vazirga bo'ysunmay sharob bo'lmadi. Ammo men baribir seni yarataydim bilan hozir sen Qurayni olg'ash bin vazirdan bosh tortib, sening yaningga ko'sharman. Qumaydi xo'jamat kirib turibmi saqshan bo'larman. Күбәләк булып киенгән убыр күренә.
Күбәләккә әверелүендә. Тик менә сорарга беркем дә калмаган. Барысы да 1001-нче куышка киткәннәр. Күбәләккә ошадым микән инде мин, әллә юк микән? Амау. Менә ишул Алмаз Булат. Әлли итәр бу. Әйләт фу, сүзләрендә онытканмын. Йокла угылым, йом күзең, йолдызым. Киштән йокың калада, йыгылап үтә көндезең. Әйт әле, Күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып армыйсың син ничек? Капкала! Машалла! Күбәләк каравыл кычкыра. Шәнпәриләр! Мин сезгә кешеләрдән бик күп сәламнар алып килдем. Кайсыгыз баш монда? Менә бүләгемне кабул кылып алсын. Ә миңа ул башка тылсымны, курайымны кайтарсын. Ул безнең үлемебезне тели, курай кирәк булганыңа бирмибез. Шам! Урахат! Ибн Абу Мансур Рухтархан зихтияу силай. Урайга килгән кеше иң әвәл безнең һәр кайсыбыз белән сугышып чыгарга тиешле. Адам баласы, сайда, иң беренче булып кем шаксан? Сугышырга? Сез акылыгыздамы? Мин тынычлык яклы. Хайыр, үзегезгә карагыз. Кулымда тылсымлы таяк, суккан сайын үтерәп. Зихти әфәнде, миңа мөмкинме? Бик мөмкин. Адам баласы, менә сиңа каршы безнең иң гайрәтле батырыбыз сугышыгыз. Юк, башта мин кәләшкәем белән саубуллашып килим әле. Курка! Хәзер үзеңне шүлмәккә тагып куям. Берегез демәктә. Инде кем нәүбәте? Кара, тылсымлы таягын тагын хәстәрләп куйды бит бу. Тигезсезлек бу, зихтия. Миңа да үз коралым белән сугышырга рөхсәт ит. Рөхсәт! Алмаз Булат, бу бишкәдә сусын. Шартамындай. Менә шушыны эчеп бетерәбез дә. Кем алданрак исерә шул җиңелгән була. Шартта шарт, шартка каршы да бар ул шарт. Эй, Шәмхан! Инде син дә кер. Тыңлыйм, күзәм буйыргына. Менә бу иблистең бер мишкә сүсүне бар. Булаш? Сүсүн? Куйу! Буны безнеңчә. Булгач булсын әйдә, вәзир дә бетте, мин дә бетте. Тукта. Яртысына төштең бит. Инде син. Әйдә, беткән баш беткән. Шуди. Адам баласы шул. Ишу буенча ул һәр вакытта беренче. Карале, Аллаһның леталлаган әнәләсен тагында юк микән әле? Кайтып кырык әле киткән калган сүсенең калган әле синең. Инде кем шираты? Берәү дә сугышырга теләмиме? Рәс эшлисез. Инде сезгә бер сорау. Кем нинди уен белә? Нәрсә ул уен? Уен ул сугышмый гына җиңешү. Хәзер үзегез дә күрерсез. Күз бәйләшү уен уйлыйбыз. Менә яулык, дию. Монда син баш. Уен синнән башлана. Кил, күзләреңне бәйлик. Sen olaysa artık başlarına kişip duruk. Şayartam korkma. Mene tağın bir gün. Aşışla. Baştam insanıyım. İn ahra kim kala? Şu kütüşe. Başladık. Argadan, birgadan, şıpşık yeri sırgadan, şıpşık tuğul atakas, diyo'nun dört başına tas, emtik, kim tezi, zikim, bikim, bilezi, arpa, kılşık, diyo kaldı, biz ıştık, diyo'dan kalganlar hemmegizde koşup ettiniz, diyo, sin kütüşe. Şaaaaaaa! Urakat! Kaya koşasız ahmaklar, ul haramlaştı! Burada hayal yok bunda, uyuna bir şundu! Uyuna! Дию үзенең дүрт башында түңгәккә тезеп сала, саный башлый.
Калганнар яшеренәләр. 1, 2, 9, 1000, миллион, 6 миллиард, 10 балда мен әзрем. Эзлә, дүрт башлы ахмак. Ә мин үземә кирәкне таптым. Беттеңме? И туган тел, и матур тел. Әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Куыш эче ачылып, нурланып торган тылсымлы курайны кулына ала. Курай, менә син нинди икән? Җиңелмәс батыр Сәләхетдин курае. Әни, син алып кайтыра кушкан хаклык курае менә ул. Ай йөзле гәүһәр, син дә сөйен. Хаклык курае минем кулда. Гәүһәр, ә син беләсеңме? Минем әтием куркак Сәләхетдин түгел. Мәңге җиңелмәс батыр Сәләхетдин булган. Ишетәсезме? Куркак түгел. Минем әти хәтта үлгән килештә вәзирне җиңде. Чөнки ул җиңелмәс батыр Сәләхетдин. Әнием, биргән хәйр-фатихаң өчен рәхмәт сиңа. Менә мин син кушкан үтәдем. Әмма бик арыдым, ашыктым. Кайткач син мине үзең пешергән ясмык буткасы белән сыйларсың. Ә мин хәзер батырлар йокысы белән йоклап алам. Вәзир, Шымхан, Барс күренә. Сагайып кына Алмаз Булатка якынлашалар. Вәзир курайны Алмаз Булат кулыннан тартып чыгара. Менә ул хаклык курая. Теләгемә ирештем. 7 иклимнең 7сендә дә миңа каршы торырлык көч юк хәзер. Иртәгә үк бөтен дөнья минем табан астымны ялаячак. Ә мин әти? Син минем улым? Шуны белеп тор, бу дөньяда миннән дә өстен кеше булырга тиеш түгел. Аңладым. Гәүһәргә өйләнәм мин дә. Аңламадың? Яхшы. Менә хәнҗәр. Менә дошманың. Када йөрәгенә. Ул минем дустым. Аннар ул йоклый. Алайса, уятып када. Тик бер кадауда үләрлек булсын. Мин бер кайчан да дустыма хыянат итмәм. Куркак! 7 иклимгә син бер кайчан да патша була алмассың. Шуңа күрә патша кызы Гәүһәргә үзем өйләнәм. Син яшәле сиңа үсәрләр. Нәрсә? Син картмалыгын үз акылыңдамы? Вәзир хәнҗәрен сузган хәлдә Алмаз Булатка таба борыла. Алмаз Булат! Уян! Әмма хәнҗәр Алмаз Булатның күкрәгенә кадала. Дөнья! Тез шук минем алда! Забир вәзир, безне дә үз яныңа ал. Без сиңа хәзрәт итәргә телибез. Сам! Быракат! Сарай бакчасы. Вәзир ничә көн инде курайда иренергә маташа. Нәләт, кипкән кура кисәге. Уйнар өчен ясалган бит инде үзе. Әмма юк, уйнап булмый. Өйрәнерсез әле, өйрәнерсез, баш вазир хәзрәтләре. Сезнең кебек дахига авыр булмас ул. Өйрәнерсез. Шымхан, мин бит чыннан да дахи, ә? Әлбәттә дахи. Үзегез вәзир, үзегез патша, үзегез шомчы, үзегез үк палашта. Хәтта биек дию дә 400 генә иде.
Сезнең бит ана ничә йөз? Чыннан да, тарихта миндәй кеше юк бит, Ни уйлыйм, шуны эшлим дә, Инде шундый катлаулы һөнәрләрне үстергән кешегә Курайда гына уйнарга өйрәнүе авыр булмас. Шым, уракат! Ләнәт! Бернинә чыкмый, Караны, күрәсең миндә гәүһәр әйтмешли моң юктыр. Тукта, нәрсә икән ул моң? Шым, уракат! Моң! Бер ашый торган нәрсә түгел микән ул? Зур микән үзәллек кечкенәме? Тукта. Бу тишегендә күренми, монысында да юк. Туктаны нәрсә икән соң ул моң? Зыян юк. Ничек табармын? Табылмаса таптырмын. Табабыз. Эй, Шымхан! Бар, хәзер үк моңны табып китер. Барыгыз! Шым, уракат! Барыгыз! Баш өстенә шулай хәзрәтләре. Гәүһәрне дә табарга кирәк. Ул бит тиздән минем хатыным булачак. Онытмасын. Үзен эзләп килим әле. Вәзир китә. Патша күренә. Аңа каршы Гәүһәр йөгереп керә. Әтие! Мин синең һәр сүзеңне тыңладым. Сиңа бер кайчан да каршы дәшмәдем. Әмма хәзер миннән дә бәхетсез кеше юк. Тынычлан, кызым, тынычлан. Бу хәлеңдә сөйләшүдән мәгънә юк. Әтием, бер генә сүзең дә тормышка ашмады. Әниемне үтерткән вәзир инде Алмаз Булатның да башына җиткән. Исән булса, Алмаз Булат кайтыр иде. Курай хәзер Алмаз Булатның кулында булыр иде. Кызым, төшенкелеккә бирелмә. Көрәшкән чакта төрле чак була. Өметеңне үзмә. Хаклык барыбер өскә чыгачак. Авыр булса да түз. Түзү миңа үлем белән бер. Аңла, минем кыл буласым килми. Әтие, сиңа мине патша кызы итеп тудыруың өчен мең рәхмәт. Инде рөхсәт ит. Патша килеш. Үлим дә. Юк, кызым, тукта. Ярамый, кызым, ашыкма. Рәхмәт сезгә. Сез соң кемнәр буласыз? Борчылмагыз, падишах. Борчылмыйм. Күзләрегездә таныш сафлык, рәхим шәфкать күрәм. Сез кайдан? Без урманнан, әмма хикмәт анда түгел. Без җен пәриләр, бары әдәм балалары яшәгәндә генә яши алабыз. Надан вәзир астын өскә китергән җир йөзендә беребезгә дә рәт булмаячак. Аңлыйм. Әмма Курай вәзир кулында бит. Курайны ул явыздан алырга кирәк. Бу эш бары Алмаз Булат кулыннан гына килә. Алыр иде дә. Үзе кайдасын юк бит. Әйе, Алмаз Булатны Зәбир вәзир үтергән. Әйттем бит. Әтием, рөхсәт ит. Алмаз Булат белән сау булашый. Әнә анда ул, Әнисаның янында. Бар, кызым, бар. Әйдә үзең күрсәтә. Әйдә. Улым, күрсәт, узат. Алмаз Булат үлгән. Димәк, Курай мәңге вәзир кулында калачак. Ашыкма, падишах. Менә бу китапта шайтан гына өметсез дигәннәр. Каян алдың син аны? Карыймчы. Зих дию китабы. Аңа каян килгәндер белмим. Без хәзер шушы китаптан җавап эзләп карарбыз. Әйе. Минем атам Зих диюне кабып йотты. Мин аны баш тартам. Беләбез. Bütün дөньяга баш булырга җыена. Беләбез, барс, беләбез. Шуңа күрә чарасын да күрәбез. Я патша, таптыңмы? Менә шу шахры.
Алмаз Булатның йөрәк ярасын башта әнисенең күз яшьләре белән юарга кирәк. Юарга кирәк. Ярасы төзәлгәч, патша кызы Гәүһәр Алмаз Булатның гәүдәсенә карап бик шат көләргә тиеш. Көләргә тиеш. Шунда аңа җан кабат инәр. Я Барс, шакырып тизрәк барысын да. Барысы да чыгалар. Күзләре йомылган Алмаз Булат калкан өстендә. Хан, иреңне юк иттеләр түздең. Илеңне таладылар түздең. Халкыңнан көлделәр түздең. Хәтта улыңны тартып алгач та сынмадың. Мең рәхмәт сиңа. Улымның күкрәгенә кара ана. Таныйсыңмы? Таныйм. Ирем Салахетдин күкрәгендә дә нәкъ шундый ярайды. Шул бер үк кул, Зәбир вәзир кулы. Улым, бер катлым минем. Йыла, Маһирә хан, йыла. Ананың күз яшьләре тамган яра һич шиксез төзәләчәк. Төзәләчәк. Ничек төзәләчәк? Көл, Гәүһәр. Шунда үзең дә күрерсең. Ничек көлим? Көлә алмыйм. Кызым, син көләргә тиеш. Көлә алмыйм. Үзем булышыйммы? Алмаз Булат улым. Әни, Гәүһәр, Алмаз Булат. падишах, Барс, әнигә ярдәм иткән җен пәриләр, һәммәгезгә дә рәхмәт. Әни, Улым, син мине гафу итәрсеңме бит? ни өчен улым? Моңа кадәр күп рәнҗеттем, шулар өчен. Итәрмен улым, һич шиксез итәрмен. Тик Курайның да халыкка кире кайта. Сүз бир, Алмаз Булат. Сүз бирәм. Зәбир вәзир безгә бик күп киенеп күрсәтте. Ә хәзер менә без дә аңа киенеп күрсәтик. Инде туганнар, минем амны көтегез. Мин сезне ярдәмгә чакырырмын. Алмаз Булат әнисеннән иске киемнәр алып өстен алыштыра. Арба өстенә ята, башкалар яшеренә. Вәзир убыр кәрлә Шымханны таяк белән кыйнап кертә. Белмәсәгез белерсез. Шамуракан белмәсәгез белерсез. Мин әле сезгә күрсәтермен, әрәм тамаклар. Кайчаннан бер эзләп тә мине шушы курай кисәгендә уйнарга өйрәтерлек кеше таба алмыйсыз. Бөтен патшалыкны актардык, берәү дә уйный белми. Сиңа мең таяк. Ишетәсезме? Барыгызга да меңәр таяк. Шушы минутта мине моңлы итмисез икән. Барыгызны да суеп кырып бетерәм. Ай син, көтүче патша калдыга. Хәзер үк айт, Салахетдин бу курай кисәгендә ничек уйный иде? Ул бит Зәбир вәзире түгел иде. Шанлы Салахетдин иде. Әйт сырны, әйт! Әйт! Асыл қаш, аяғыңнан ләктіңме? Атаң үшін син жауап бир. Мин сезгә күптән инде әйттем. Сездә моң юк. Син, минем булачак хатыным. Миңа булышасы урында. Мин бер кайчан да сезнең хатыныгыз булмаячакмын. Ничек? Бу синең ил алдындагы бурычың. Бүтән халык безнең бергә булуыбызны көтә. Мин халык буйрыгына каршы бара алмыйм, Гәүһәр. Көлмә! Соңгы тапкыр сорыйм нәрсә ул моң, син аны кайда күргәнең бар?
Шым! Урақат! Болиды тауыш! Шық мында, шық! Мен ибіні Әбу Мансұр Рухтар Қанзих деу вәзір сеңа берам, іштәсіңміз шық! Шымхан, Білешбай, шығар өзін мұнда! Мен өзім де шыға білем. Ассаламу алейкум. Арқасына мың таяқ! Туқтағыз, Забир вәзир. Кішіні жәбірләгәнше, оның кім екенін білерге керек. Бәлкім ол сізге мұңның екенін айтып берер. Айтсын шол? Сен, кімсің? Сен өзің кім? Мен Әбу Мансұр Рухтар Қанзих... Болды, аңлашылды. Мен Құрайшы балай. Қая бір Құрайны ойнап көрсетейм. Ойнамай тұр. Өзіңнікі қайда? Менікен ұрладылар? Шым! Урақат! Құрай бары менікі гіні. Мен ана деу білән соғышып алдым. Жалмасаң, міне, меңа қара, менің ішімде деу ұтыра. Мен аны тірекеліш қабып еттім. Бұл батырлығым хақында қадір бүттін жер езінде сөйлейлер. Сен асырау, нәрсе олмаң, білесің мұ шыны? Білем. Нейді түсті? Бүтін түслерді де. Әттәмні мұ? Кімге нешек? Yok, onu oşuylar mı, elle işeler mi? Yok, mında şak kına katlaularak. Senin ulesin kelmey mi? Kirisinşe, bik yaşısım kile. Sen bir bəxitsiz. Men nege bəxitsiz bolayım? Sen bitti, nimarı Kurayşım olaygına. Min, patşa, anladın mı indi, min kimde, sen kim? Bolsansın, anın karavı, sen mağnağını ikenin bilmeysin. Bilmem mi? Bilmesem, buyuram. Sen şol mağ degen nerseni mena kirek şaklı tuturap birge deyir. Kirek şaklı? Eğer de artıp gitse? Boşatırsan? Bir boş kapşık getirsinler. Tek karağızanı, gam ibine, dağınellekin boş kıtışkı şağır. Ziyan yok. Min elemine diyune ayten bir kabap yuttum. Kuzimden 4. başın yutqanda hatta yaş kildi. Şalmıysam Kur'an'a bütün jin periler benim yakka kuştu. Vazir hazretlerine susun getirgiz. Boley, mağma? Ay, Ansat. Başta tamak tibigizini maylarga kerek. Yoksa mın yaşkine çıkarıp kalmaz. Gözünüzden utlar çıkarır. Bir. Mına buldu. Bir vazirge kisin. Anısı tağım nige? Kapşıklı kiyesin de 3 tapkır mına bu yüttüleri eğlenip çıkasın. Ha. Ansız gına bolmayım ha? Bolmay. Yarar. Mınlığına bolayım. Ana şol manara başına asam min seni. Asarsın. Gövher. Aytayım mı bir söz? Aytka şimdi ikiler. Yalanşum. Bir de yalanşum. Min seni. Min de seni. Yaratan ay yüzlü gövher. Bu boldu ben. Buldun mu? Devam et. İndim mung bilen tuldun mu? Yok hali yok. Şemakat. İhtibar. Birgelep sınap qarıqalı. Rakip etip jırlağız. Nihayet. Min biyek. Tukta. Suzı bırak jırlarga kirek qabatla. Min biyek. Min dahi. Susun işim algan idim yürekten mantahi. Sebep bulup para bitmiş emeğe. Olay mı? Devam ettik. Bir
yetamiz. Jamoat, siz qo'l chabib turasiz. Yashasın buyuk Samir vazir. Hop hop sikirib buyuk bita. Hop hop bita. Sikirib buyuk bita. Jamoat, to'xtag'iz. Ko'rmaysizmi, mo'ngni biz anga ortiqroq tutirib tashladik. Hozir ortig'in bo'shatirga kerak. Nishik iti? Nishik? Bek onsatol. Qo'llaringga tayanib, oyoqlaringni yuqori ko'tara olasizmi? Yo'q, ko'tarmayman. Mendan bo'lmay. Do'stlaring bo'lishsa bo'lar. Ko'kka tuzgan nozga tuz, o'bar, karla, Shimxon. Vazirlar oyoqlaridan tutib, qo'llarini tayandiralar. Vazir qo'ynidagi qo'ray yerga tushadi. Tinchlan, ortiq mo'ngni bo'shatamiz-da, olarsiz. Birigiz qo'rayimda. Birigiz buyuram. Olmaz Bulat qo'ray ishidan bek ko'p irili-vaqli qo'raylar olib qoldiradi. Meniki, borisi-da meniki. Ey! Zektiy vazir hazratlari, taniysizmi meni? Men jingilmas Salahiddin o'g'li Olmaz Bulat bo'lam. Alla esiga tushira olmasab qolasingmi? Bo'lishim olaysa. To'xta, o'ynama Qurayda. Bitamiz. Qarab bo'ldim. Bitdim. Qaqalmag'iz menga. Men shartlayim. Menga terga yaramay. Deysangiz borimizda bitamiz. Ilitdagas yo'limdan. Olmaz Bulat, to'xta. To'xta, zinhar o'ynab o'tir. Mening do'stlarim Quray tovushi eshitmas yerga borib yetgancha zinhar o'ynab o'tir. Almasdı. Sen bitişin almasdı tugin. Sen kişi. Kişi? Hayır. Siz barınızda kişiler. Böyle görəsizmi? Şıncır beriler tıra taşka eğlendiler. Siz barınızda kişiler. Kişiler mi? Uyna Olmaz Bulat. Hatırları geri qaytsın. Tuğan tiligizni iska tushirgiz. Tuğandır. Maturdir. Tuğan jirigizni iska tushirgiz. Әккән tili. Sigan xalqingizni iska tushirgiz. Dünyada ko'p narsa bildim. Ana tiligizni unutmag'iz. Sen tuğan til orqali. Siz Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында драматург Юнус Сафиулла әкият пьесасы буенча куелган Алмаз Булат дигән спектакльнең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Алмаз Булат, Шамил Бариев, Гәүһәр, Илсияр Фазылҗанова, Маһирә, Алмаз Булатның әнисе, Найля Гәрәй, Патша,
Әсһәр Шакир, Вазир, Айдар Хафиз, Барс, аның улы, Рифат Юсупов, Шымхан, баш шымчы, Нариман Габдрахман, Дию Дусил Касим, Кәрлә Мәсуда Хайрулла, Убыр Аграфина Васильева. Явыз кешеләр тарафыннан хәтерләре урланып, җен пәри затына әверелгән кешеләр. Ширәли Илдус Ахмәтҗан, Албасты Халима Искәндәрова, Исерек җен Юнус Сафиулла, Кәләш җен Фирдәүс Хайруллина, Кияү җен Әсгат Хисмәт. 1985 елда магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакль эфир өчен мөхәррир Нәсимә Әхмәтҗанова, тавыш операторы Асия Бикбау һәм режиссер Госман Әхмәтҗан тарафыннан әзерләнгән. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам. Программа Татмедиа Республика матбугат һәм гаммави коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән әзерләнде.